Исәнмесез, августның 1 атнасын тәмамладык, демәк аның төп вакыйгаларын барларга мөмкин. Адымларны башлыйбыз. Студияда Сәрия Хәбибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Bir fronttan икенчесенә күчеш. Медицинада моңарчы күрсәтелми торган ярдәм ничек торгызыла һәм табибларны нәрсә куркыта? Мы ожидаем отсроченные негативные результаты состояния здоровья населения. Имеш-мимеш сөйләгән түгел, үзе авырган гына белә. Коронавирустан дәваланган пациентларның башыннан үткәне. Шуны киләчәк караңгы кебек тоела. Шуны бик авыр инде менә. Йеге бирә алмыйбыз дип, туган телен инкар иткән ата-аналарга кукмара егетенең җавабы. Ул 4 имтиханнан 393 балл җыя. Башкаларга тел кымаушаулыймы, теләк юкмы? Гаиләдә гел татарчаны сөйләшәбез. Шын үзебезчә милли туй, калфаклы кәләш, түбәтәйле кияү, җәдитчелек билгесеме, әллә милли асылларга кайтумы? Җәдитчелеккә һәм миллилеккә басым ясаган туйлар әлегә күп дип әйтмәс идем. Бу атнада Татарстан икътисадында 2 җитди вакыйга булды. Берсе самолетлар, икенчесе кораблар белән бәйле. Атна башында Казанга оборона министры Сергей Шойгу килде. Ул авиация заводы эшчәнлеге белән танышты. Министрга Ту-214 самолетларын җыюны, Ту-160ны ничек яңартуларын Рөстәм Миңнеханов күрсәтеп йөрде. Ту-160 авиация тарихында иң зур һәм иң көчле очкыч санала. 1970 елда эшләнгән самолет хәзер модернизацияләнә. 2018 ел башында Владимир Путин килгәч, Казан авиация заводы белән Россия оборона министрлыгы арасында яңа килешү төзелгән иде. 10 самолетны яңарту бурычы куелды. На 10 машин мы подписали контракт в прошлом году, в начале прошлого года. Еще 10 будет модернизироваться, Ту-160, и может быть даже увеличено это количество. Эш 2027 елга кадәр башкарылырга тиеш. Министрга әйтүләренчә, Ту-160 якын арада очыш сынау станциясенә тапшырыла. Җомга көнне исә Яшел үзәннең Сутнылар заводы Чайка исемле пассажирлар йөртә торган карапны суга төшерде. Шулай Грачонок дип аталган 2 яңа катер ясый башлады. Чайка газ ягып эшләячәк, аны февральдә җыя башлаган иделәр. Бу атнадан суда сынарга тотыналар. Грачонок дигән катерлар илнең хәрби диңгез базаларында кулланылачак. Аларга су асты көймәләрен ачыклый торган иң заманча җиһазлар урнаштырыла. Икесе дә оборона министрлыгы заказы. Я надеюсь, что это первый шаг. Әлегә әһәмиятле юнәлештә бу беренче җитди адым дип саныйм. Елга техникасын төзү өлкәсендә бу тарихи вакыйга. Как минимум 20 таких, как это, в принципе, судов. Безнең планнар зурдан, ким дигәндә шунда 20 судны төзеп, аларны Арктикага җибәргә ниятлибез. Анда газда йөри торган су транспорты кирәк. Хәрбиләр төшенчәсе бу атнада Татарстанда медицинадагы хәлләрне бәяләгәндә дә бик урынлы булып чыкты. Без ярым хәрби шартларда эшлибез дип сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков соңгы ярты елгы эшчәнлеккә бәя бирде. Коронавирус шигенә, медицина өлкәсе гади тормышка кайтырга әзерләнә. Аңа бу атнаның тагын бер зур һәм әһәмиятле вакыйгасы йогышлы авырулар хастаханәсен төзеп бетерүдә тәэсир ясаячак. Монда яңа урыннар барлыкка килү госпитальләрне бушата. Хөкүмәт сәламәтлек саклау тармагына пациентларны план буенча кабул итә башларга, районнарга күчмә сырхауханәләр чыгарырга, диспансерлаштыру өчен дәвам итү бурычын куя. Ковидтан соң тормыш ничек башлана? Рәмзилә Гафиятуллина. Республика тарихындагы иң тиз төзелеш. Йогышлы авырулар өчен яңа хастаханә бу атнада Гостройнадзор рөхсәтен алды. Хәлнең авырлыгын аңлап, әле пандемия башланган чорда ук Казанда йогышлы авырулар өчен яңа хастаханә төзергә алындылар. Бу президент Рөстәм Миңнеханов башлангычы. Яңа бинаны рекордлы кыска вакыт эчендә сафка бастыралар. Аның ачылышы киләсе атнага планлаштырылган. Безгә бирелгән боерык буенча 100 көндә төзергә дигән сүзне без үтәдек. Хастаханә әзер. Безнең объект капитальный, ул расчетында 50-100 елга инде. Бер яктан карасаң, кайда Казанда, кайда Татарстанның бер ерак авылы. Әмма башкалада яңа хастаханә төзелү белән районда медицина ярдәме күрсәтү арасында туры бәйлелек бар. Хәзер үзебез күрербез. Бик шатландык инде. Потому что коронавирустан башка авырулар да бар бит инде. Көтеп торырга инде көтеп торып та булмый инде. Сырхауханәләргә хәзер халык ташкын булып агыла. Людей становится побольше. Күзәтүләремнән чыгып әйтәм, сырхауханәдә кеше ай саен күбрәк. Болезнь она не спрашивает, когда приходить. Авыру бит кайчан килергә икәнне сорап тормый. Ниһаять табибларга барып күренү мөмкинлеге ачылды. Нигездә өлкән буын килә ди табиблар. Аларга өйгә барып хезмәт күрсәтергә әзер булсалар да, өлкәннәр килеп күренүне өстенрәк күрә. После того, как плановый прием открыли, конечно. Планлы кабул итүләр башлангач, халык күбәйде әлбәттә. Без хәзер көненә 40лап кеше кабул итәбез. Дүшәмбе һәм җомга көннәрендә халык аеруча күп. Килүчеләрдә ковид, пневмония ачыклана икән шәһәргә озаталар. Дөрес вирусны җиңгәч тә күпләр кабат терапевт ярдәменә мохтаҗ. Ковид белән авырган
Пациентлар тоже булгалы приемда. Давлениелары көтеріліп келе. Внутренняя тревога деп әйтегенде. Шундай борчылу белән киләләр. Алар белән сөйләшергә, успокаивать. Ковид кичергәннәрне тернәкләндерү киләсе ярты еллыкта бурычлар исемлегендә дә бар. Сәламәтлек саклау тармагы әле үзе дә пандемия китергән мәшәкатьләрдән тернәкләнеп кенә килә. Основная задача это восстановить. Бүген алда торган төп бурыч COVID-19 шартларында дәвалау учрежденияләрен гадәти эш режимына кайтару. Саклык чараларын үтәп, планлы медицина ярдәме күрсәтүне, тернәкләндерүне тулы күләмдә торгызырга кирәк. Без әзерди район һәм шәһәрләр Ярчалыда моңа кадәр ковидлы авырулар өчен госпитальгә әйләнгән 5-нче шәһәр хастаханәсендә дә киләсе атна башыннан элеккечә эшләргә өметләнәләр. Потихоньку разгружаемся, освобождаемся, потому что готовимся к плановой своей обычной работе. Коронавирусларның күплеге ягыннан гел кызыл зонадан чыкмаган Ярчалының хәле яхшырып килә. Хәзер аларда авыручылар саны Татарстан буенча уртача күрсәткечтән 4%-ка гына югары. Чагыштыру өчен әле күптән түгел генә бу сан 16% тирәсе иде. Коронавирус шәһәрдә яңа проблемаларны ачып сала. Челнах нужно строительство. Ярчалыда тагын бер күп функцияле хастахана төзү шарт. Ким дигәндә 600 урынлы. Казанда төзелә дә соң аңа кадәр ерак. Безнең табиблар Кама аръягында 17 районга хезмәт күрсәтә. Беренче ярты еллыкта Чаллыда 2600 үлем очрагы теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 26%-ка күбрәк. Иң күп очраклар июньгә туры килә. Пик заболеваемости уже пройден. Ауруның иң көчле чорын уздык дип әйтә алабыз. Хәзер ОРВИ билгеләре белән килүчеләр сизелерлек кимеде. Пневмония очраклары да әзрәк. Стационар гына түгел, пандемия чорында шәһәрнең 4-нче сырхауханәсе дә төнгә кадәр эшләгән. Соңгы авыруны кичке сәгать 10-нарда гына кабул иткән көннәрдә булды дип искә ала табиблар. Хәзер чикләүләр бетерелгәч, табиб ишеген шакучылар саны кисәк арта. Пандемия башланганнан бирле Ярчалыда коронавирусның 800-дән артык очрагы теркәлгән. Үпкә ялкынсынуы белән килүчеләр бик күп була. У нас где-то раза в 2-3 увеличился. Шуннан да соңгы арада пневмония диагнозлар 2-3 тапкыр артты. Әлегә сәбәпләрен төгәләйтү кыен. Әмма минемчә хикмәт шунда, без бит элек ОРЗ белән килгән һәр кешегә рентген диагностика үткәрми идек. Ә хәзер температурасы әз генә югары булган, салкын тиеп авыручы һәр кеше я рентген, я компьютер томографиясе аша үтә. Бу күренеш бөтен республикага хас булып чыкты. Пневмонияләр саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга артык. С середины мая текущего года май уртасыннан, ягъни медицина оешмаларында компьютер томографиясын күпләп үткәрә башлаганнан бирле җиңел формада пневмония белән авыручылар узган ел белән чагыштырганда 4 тапкырга диярлек артык. Атна саен шундый якынча 600 очрак ачыклана. Бөтен көчне коронавирус белән көрәшкә юнәлтү аркасында башка авыруларга игътибар кими. Коллегиядә билгеле булганча, хастаханәләргә салу күрсәткече 20, сырхауханәләргә мөрәҗәгатьләр 26%-ка кимегән. Моннан тыш 1600 авыруга планлаштырылган ярдәм вакытында күрсәтелми. Моның күңелсез нәтиҗәсе булмый калмас ди табиблар. Йөрәк кан тамырлары, эндокринология, нерв авырулары, ашказан чирләре көчәячәк. Халыкның физик активлыгы кимү, күбрәк эшчү, артык борчылу аркасында киеренкелек арта. Система находится на военном положении. Это один из худших мировых кризисов в сфере здравоохранения за последние 50 лет. Кеше гомерләре өчен аяусыз көрәш нәтиҗәсе. Бүген Татарстан коронавируслар саны буенча Идел буе федераль округында иң соңгы урында. Илдә нибары 81-нче. Әмма кайбер районнарда хәл киеренке булып кала. Нам необходимо предусмотреть достаточный коечный фонд для лечения пациентов с инфекционными заболеваниями и возможность развернуть дополнительные койки в случае осложнения эпидситуации, в том числе при период подъема заболеваемости гриппом и ОРВИ. Хәзер хастаханәләр әкренләп планлы эш режимына кайта башлый. Госпиталь итеп үзгәртелгән клиникалар ковидлы соңгы пациентны дәвалап чыгаргач, үзенең төп эшенә керешәчәк. Ковид шикләнгән авыруларны Казан зонасында республиканың йогышлы авырулар хастаханәсе кабул итәчәк. Аның яңа бинасын төзеп тапшыру менә шундый мөмкинлек бирә. Рәмзилә Гафиятуллина, Рамил Закиев, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Апрельдән алып бүгенгә кадәр республикада ковид диагнозын 5810 кешегә куйдылар. Аларның 4653-е дәваланган инде. Бу саннарга пневмония һәм башка катлаулы авыруларны да өстәсәк, медицина өлкәсендәге хәлнең катлаулы булуы аңлашыла. Бу авыруның бик мәкерле булуы һәм беркемдә аямауы турында дәваланып терелгән пациентлар сөйли. Көне буе Казанда җирдем, урамнарын карап, паркларда һава суладым. Терелгәннән соң урамга чыгып үпкәләргә бәйрәм ясадым ди Фәнис Җиһанша. Артист дип тә, имәндә ир дип тә тормый мәкерле шир аңа да килеп ябыша. Чагыштырмача җиңел уздыручылардан булса да, ковидтан тәэсирләре көчле. Югары температурасы да, ютәле дә булмый, тамагы, башы, күз төпләре авырта, күңеленә шик керә, табибларга бара. Бик түбән кислород, 92-дән төшсә критический диләр, мин 80 тирәсе, мин аны үзем сизмим, миннән шаулап тиргенә ага.
Шуннан соң инде үпкәләрне тикшерделәр, жесткий дыхание диделәр инде. COVID-19-ны күрсәткәннән соң алар миңа шундук чыкмаска куштылар, бер кая бармаска куштылар һәм инфекция отделыннан, инфекция бүлмәсе дип әйтәбез инде, алар миңа көн саен шалтыратып тордылар. Артист өйдә генә дәвалана, табиблар кушканын үти. Хәл булмагач гел яклыйсы килә. Шул якыдан уянып даруны эчәсендә инде, аннан соң хәлең бераз булса, шул идәннәрне сөртеп чыгарга кирәк инде, гел җилләтеп торга кирәкми, форточкаларны япмадым да. Хәзер ул коронавирустан тернәкләнү үзе организмын ныгыта, сак булырга ди. Ниндидер борын агугына, тамак авыртугына дип карамаска киңәш итәм. Көтеп ятмаска, үпкәләрне җибәрмәскә, алар үпкәгә төшермәскә, чөнки пневмония бик начар нәрсә. Көн саен торгач, уянгач, Аллага шөкер дип әйтә башладым, әйме. Ковидны җиңгәннәрнең күбесеннән ишетәбез бу сүзләрне. Журналист Эльвира Шакирова да шулай ди, һәм моның купшы сүзләр генә булмавын әйтә. Июнь ахырында башланган беренче билгеләре истәм туймаудан башланды. Аннан соң хәлсезлек, аннан һава җитмәү, ул төрле кешеләрдә төрлечә бит инде, менә миндә шундый билгеләр булды. Ковид алар гаиләсендәге хатын-кызларны аяктан йыга, авылдан исе, дәван исе 2 атнага якын температура белән ята. Ковид дип уйламыйлар, инде үзендә хәлсезлек башлангач кына барысын бергә компьютер томографиясенә алып бара. Нәтиҗәдә минем үпкәнең 25% зарарланган булып чыкты, әнинеке 55%, дәванинеке 74%. Аларның бит инде котышкыч, куркыныч нәтиҗә булгач, аларны шундук больницада, хастаханәдә алып калдылар. Берсе ветераннар госпиталендә, икенчесе 7нче хастаханә госпиталендә ята, үзе өйдә дәвалана. 1 айга сузыла чир белән көрәш. Билгесезлектә син нәрсә, кайчан тереләсеңне белеп булмый, әйме, бер нәрсә, шундый киләчәк караңгы кебек тоела. Шуны бик авыр инде менә. Өлкәнрәк булсалар да хастаханәдә дәваланган әнисе һәм дәванисе иртәрәк терелеп чыга. Дәван әйтә, монда шул хәтле карыйлар, ул бик канәгать булып кайтты. Ул анда барганда без бик борчылган, 88 яшендә ничек җиңәр дип әйме, үз аяклары белән Аллага шөкер кайтты. Мин иртән тору белән бакчаны урап чыгам да 7 төрле үлән яфракларын җыеп, чәй завар кышлыйм. Композитор Азат Хусаинов җәй буе бакчадан китми, витамин җыя, оныклар белән аралашырга да курыкмый хәзер. Май ахырында югары температура белән егылган 10 көн дәвамында 39 томография үпкәгә шактый зыян килгәнен күрсәтә. Хастаханәгә ятырга туры килә. Ковид булды инде. Ну, системалар куйгач бик тиз терелдем. Бик молодец врачлар. Аларның киемнәрен күрсәң, аларның берсен дә йөзен күрмәдем мин. Аларның һәр мин урамда күрсәм танымыйм әлбәттә. Аларның потому что шундый маскада. И нәрсә әйтәм инде, бик тырышып эшлиләр, особенно менә медсестралар инде. Алар бигрәк тырышып эшлиләр, алар гел шунда. Тестлар тискәре, үпкәләр чиста, инде терелдем дигәч тә әле тиз генә рәткә килеп булмый икән, хәл юк. Ручканы да күтәрелмәйдем. Гел бакчага бетсаз килдек, икенче көнне бакчага монда килдек. Мәйтәм эшлим, бакча үсеп беткән, без килмәгәч. Мәйтәм эшлим, бер дә эшләр булмый. Күп кеше шаммый. Мин больницага яту белән Инстаграмда да бөтен дусларга да ВКонтакте язам. Дуслар мәйтәм, бу чир бар, сакланыгыз дип. Чир безнең янда, һәм аннан сакланырга кирәк ди ковид белән күзгә күз очрашучылар. Гөлнас Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус Татарстан укучыларының белем дәрәҗәсендә чагылыш тапкан. Бу атнада Мәгариф министрлыгы ЕГЭ нәтиҗәсен игълан итте. Беренчедән, бердәм дәүләт имтиханында кирәкле балл җыя алмаган укучылар саны арткан. Икенчедән, математика, химия, биология, инглиз телен гаятәгедән начаррак тапшырганнар. Моны укытучы белән шөгыльләнә алмауның нәтиҗәсе дип аңлаталар. Әмма кайбер фәннәр буенча уртача күрсәткеч шактый зур. Тагын бер сөенечле хәбәр: 100 балл җыючылар узган елгыдан бермә-бер күбрәк. Икешәр фәннән 100 балл алучылар да бар. Бу егет-кызларны котлыйбыз. Беләсезме, республикада иң күп баллны кем җыйды? Казан, Чаллы, Әлмәт диярсез. Юк, Кукмараның Ядегәр авылы мәктәбе укучысы Инсаф Фәйзрахманов 393 балл. Татар мәктәбендә барлык фәннәрне туган телендә укыган егет ул. Хәтерлисезме, узган ел 399 баллны да татар гимназиясе укучысы Рамил Бахавиев җыйган иде. Туган телдә укып егет тапшырып булмый диючеләргә бу егетнең һәм аны әзерләүче мөгаллимнәрнең әйтер сүзе бар. Ул бердән дәүләт имтиханнарында 4 фәннән 393 балл җыйган егет. Таныш булыгыз, Инсаф Фәйзрахманов. Татарстанның Габгади татар авылыннан Габгади татар гаиләсендә тәрбияләнгән малай. Мин кичкенәдән программист булырга хыялланган инде, чөнки компьютерлар, телефоннар, шундый гаджетлар темасы бик ошый. Пандемиягә карамастан 4 имтихан тапшырырга булган. Ялгышмыйм, бүген Инсаф республикадагы иң югары балл иясе. Рус теленнән 100, информатикадан 100, физикадан 99, математикадан 94 балл җыйган.
Бу мәктәптең информатика кабинеты. Күргәнегезчә, башка мәктәпләрдән айырмасы юк. Шулук парты, шулук өстәлләр, китаплар, монда бөтен дәресләр татар телендә алып барыла. 11-нче сыйныфларда информатиканы инде рус телендә укыйлар. Бу шундый бердән-бер предмет. Иң беренче чиратта ул миңа калса баланы да кызыксыну уяту. Иң беренче чиратта әгәр дә бала кызыга икән, аның теләге уяна. Кызыксындыру чарасыннан тыш тырышлык та кирәк дип саный инсафның мөгаллимнәре. Барлык фәннәрне туган телендә татарча укыган килеш, укучы үзе тырышмаса, барда юкка диләр. Хәтта имтихан өчен терминнарны русча өйрәнсәң дә. Үзенең сәләте кирәктер, тумыштан килгән. Аннары шуңа өстәп тырышлыгы һәм теләге кирәк инде. Треугольник родитель, укытучы, бала обязательно булырга тиеш. То есть семьяда да шулай карарга тиешләр, серьезно әйтеп, бу эшкә балада серьезно карарга тиеш. Инсаф укытучылар гаиләсендә үскән егет. Әнисе математика укытучысы, әтисе физиканыкы. Татар авылында әлбәттә гаиләдә дә татар мөхите хөкем сөрә. Һәм алар күп санлы башка әтиәниләр кебек баланы татар теленнән мәхрүм итмәгән. Татар теле комачаулый дигән сүз дөрес түгелдер инде бу. Алай дип уйламыйм мин. Рус телен бит инде барыбер мәктәптә укытыла. Хәзер инде интернет заманасы, телевидение, алар рус телен булай да өйрәнәләр бик әйбәт. Ядегәр мәктәбендә бүген 100-гә якын бала белем ала. Барлык фәннәр туган телдә укытыла. Ата-аналар теләге белән 11-нче сыйныфларда да өстәмә татар теле керә. Мәктәптәге барлык чаралар туган телдә уза диләр. Әгәр дә без русчаны белмәячәк, киләчәктә инде кыен булачак дип, инде рус мәктәпләренә биреп бетерсәк, без инде телебезне кысар идек. Алай кирәкми бердәген, без инде телебезне үстерергә тиешбез, телебезне баетырга тиешбез. Фәннәрне күбрәк татарча укышы әлбәттә, ләкин экзаменнарны русча бирәсе булгач, русча да күбрәк укырга туры килә. Кызыл аттестатлы, алтын медальле инсаф документларын КФУның мәгълүмати технологияләр һәм интеллектуаль системалар югары мәктәбенә тапшырган. Туган теле анда да кирәк булачак дип саный егет. Татар телен үстерергә кирәк дип уйлыйм. Минем дәвани дә татарча сөйләшкәнне күбрәк ярата. Үз теленнән ялмаска кирәк ди. Күкмара районыннан Рани Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Дөньяда да атнасы вакыйгаларга бай булды. Фаҗигасе дә, сәяси уеннары да бар. Атнаның гаҗәп хәлләрен Данил Сафаров кодакка туплады. Исәнмесез. Американы җәй буе күзәткәнсездер. Бер кара тәнле кешене кулга алганда аны үтерделәр дә, бу бөтен илне антирасист тулкында күтәрде. Бу атнаны шул ук кеше белән яңа видео чыкты. Ник аны моңарчы яшереп тотканнардыр, билгесез. Америка дулкыны башка илләргә дә күчте һәм ниндидер фантасмагорик төсләргә керде. Бу мәгънәсезлекнең кульминациясе бернинди гаебе булмаган ак тәнле кешеләрнең кара тәнлеләр алдында тезләнеп басуы. Әле кульминация булмаган икән бу. Менә тыңлагыз. Шушы көннәрдә Сиднейда шахмат уенын расистлар уены дип таптылар. Чөнки дөрес, аклар һәрвакыт беренче йөри. Мат. Раса тигезсезлеге бер читтә торсын. Казан җинси тигезсезлек белән шаулап алды ишәле бу атнаны. Сум парковкасының бер өлешен хатын-кызларга дип махсус бүлеп куйганнар. Урыннарын киңрәк итеп, алсу төскә буяп. Обозначены на схеме буквами М и Ж. И китте тамаша. Бер хатын рәхмәт әйтә. Икенчесе, ник сез безне машина йөртә белми дип әллә мыскыл итәсезме ди. Ирләр әйтә, дискриминация бу ди. Ярый әле кара тәнле автоледи килеп чыкмады. Ахыр чиктә ЮХИДИ хезмәткәрләре килде дә мәсьәләгә жирный нокта куйды. Парковканы булай бүлү законсыз икән. Аның каравы сәүдә үзәгенә шәп реклама булды бу. Бөтен кеше үпкәчелгә әйләнде хәзер. Кадакта ялгыш сүз ышкындырсаң, расист, сексист яки башка ист булып куярга мөмкинсең. Кемнең милли, кемнең дини, кемнең җинси хисенә тидең икән, дөресрәге алар шулай дип кабул итте икән, беттең. Тезлән. На колени, шерф! Хатын-кызның ир-аттан калышмавын Азнакай әбекәй исбатлады. Феминист әби түгел, фем әбиләр төркеменә дә керми. Гади генә бер апа, бәхетле апа. Балалары аңа менә шушындай онытылмас бүләк ясаган. Азнакайны һавадан бер урап кайтканнар. Коня на скаку остановит, в горящую избу войдет дип язган классик рус хатыннары турында. Ә татар хатыны әле моңа өстәп 88 яшендә самолетта чыгып китәргә дә мөмкин. Хуш, татар урыс дип бүлмим, юкса тагын гаепләп берәр ист кушып куярга мөмкиннәр. Молодец, Флюр апа. От винта.
Август туйлар чоры, хәзер алар тагында матуррак кебек. Пандемия дип ярты елга кичектереп өйләнешәләр бит. Тик бүген сүзебез ул хакта түгел. Без Казанда милли туйларның артуына игътибар иттек. Менә сезгә чын татарча язылган чакыру кәгазе бирәләр. Калфак түбәтәйдән килергә тәкъдим итәләр. Кәләштә ак күлмәктән түгел, милли бизәклесеннән. Мәҗлестә татарның туйлауларын башкаралар. Мондый туйларга ихтыяҗ нигә артасың? Яңа тенденцияләрне Айгөл Бәдретдинова барлады. Эзләгән һәм тапкан, инсаф белән Илсинә икесе дә журналистлар гаиләсеннән татар лицейларын бетереп шунда эшлиләр дә. Милли җанлы яшьләр 2017 елда Шаяннар һәм тапкырлар клубында таныша. Бүтән дуслары да татар җанлы. Шуңа туйларына да менә шундый татарча чакыру кәгазе әзерлиләр. Безнең Кызылу йоласы сәгать 11дә башланды Камал театры янында. Барысы да гадәти туйдагы сыман кыз алу конкурс һәм уеннар, тик кияү белән кәләш һәм кунаклар гына милли киемнәрдән. Озын күлмәк, калфак, түбәтәйләр, ресторанда Мендельсонныкы түгел, Сәйдәш вальсы яңгырый. Вальска безне өйрәтте минем дус малаем, минем белән бергә укыган, ул үзе хореограф. Безне биергә өйрәтте, без аннан дәресләр алдык инде. Нигәдер менә безнең бөек композитор Салих Сәйдәшевнең шул көен тыңладык та менә шул телибез һәм менә биергә өйрәндек. Туйның идея авторы егетнең әнисе Ризалә Исмәгыйлева. Милли гореф-гадәтләрне яңартуны яшьләрнең никах туенда ук башлаган. Татар стилендә туй үткәрү исә аның беренче тәҗрибәсе. Тагын бер кат раслады инде адәм баласының күңелендә булган әйберләр, әгәр дә ихлас күңелдән чын йөрәктән икән, барбер тормышка аша, балалары аша булса да дигән әйберне. Кодагыйларның да менә балаларның да киленебез дә үзебезгә ашап килдеме, теләкләр бер булып чыкты. Гореф-гадәтләргә туры китереп никах кыз йортында ук танышта узган, 2 көннән киленне сандыклар белән кияү йортына төшерәләр. Туйда да татарча җырлар, шиккән яулыклар, киемдә чиләкләр. Үзеңнең тамырларыңны онытсаң, югалып каласың бит инде. Үзеңнең культураң әзрәк кенә истә тотарга кирәк дип уйлыйм. Башта аңламаслар дип курыккан идек ди, әмма ни хикмәт, бөтен кунаклар да милли кием, калфак, түбәтәйләрдән килгән, татарлар да, руслар да. Архангельстан Саша бар иде. Ул менә хәтта Instagram шилтәрендә пост язып кертте. 7 сәгать буе утырдым ди, кайбер сүзләрне аңламадым, гомумән аңламаган әйберләр булды, ләкин миңа бик нык ошады дип әйтте ул. Бүтән татар туйлары да татарлык белән үтә инде. Ләкин менә шундый җәдидчелеккә һәм милливлеккә басым ясаган туйлар әлегә күп дип әйтмәс идем. Үземне хис иттем бер 20нче гасыр башында бер заманча әйтеп әйтсәк инде бер тусовкада. Үзенчәлекле туй башкаланың тарихи үзәгендә уза. Узган елны гына 30лап туйны нәкъ татар стилендә үткәрдек ди Фәнис Садретдинов. Аның туйлары бүген популяр булган заманча эко-форматта, ягъни ачык һавада уза. Парктан узып баручылар туктап фотога төшерә, соклана, хәтта чит ил вәкилләре дә. Узган елны афроамериканецлар килеп, яшьләр белән националь күлмәкләрдән төшеп, фотога төшеп, бик матур иттереп фотосурәтләр ясадылар. Казанның иске татар бистәсе. Әлеге урамга килеп керүгә үк тарихи мөхиткә чумасың. Татар туйларын үткәрүчеләр еш кына шундый мөмкинлектән файдалана да. Кияү дә, кәләш тә, кунаклар да менә шушындый матур күлмәкләрдән, милли костюмнардан киләләр, теләсәләр җырлыйлар, теләсәләр бийләр, декорацияләр дә әзер инде. Менә шушындый матур йортлар янында рәхәтләнеп фотога төшәргә мөмкин. Яшьләр шуннан файдаланганда кыз сатып алу йоласын иске татар бистәсендә башкаралар. 25 баскыч үтәргә кирәк иде. Свидание дип әйтик инде. Без Казан халкы һәм туристларның фикере белән кызыксындык. Алар мондый туйда катнашырлар иде микән? Минем карашым буенча бик матур. Үзебезнең татар орнаментлары белән туйлар үткәрү. Барырым чакырсалар андый матур туйларга. Мне кажется, что интересно, правильно. Национальная культура должна быть. Кому это хочется, да, кому не хочется, тот в современном стиле. Әлбәттә, шатам, бик әйбәт традицияларны башкарырга мин уйлыйм, ул гел файдага гына килә. Наверное, нравится. Все-таки национальный мне нравится больше. Миңа калса, андый мәҗлесләргә әле алга таба ихтыяҗ булачак. Шул туйны алып барган көнне миңа бер кыз язды Instagram'dan, Фәнил, минем тиздән туган көн була ди, менә мин дә шулай итеп үткәрәсем килә үземнең туган көнне. Татарда тагын бар аз булса да уздырып җибәрергә. Без көлә идек, 20 күмәш нитсәләр, мин 21 күмәш ясыйм. Димәк, туй үткәрүдә милли тенденция барлыкка килә дигән сүз бу. Татарларның милли бәйрәмнәрен инде 30 елдан артык өйрәнгән Рәфә Уразманова моны яхшы фалды. Иң мөһиме борынгы гореф-гадәтләрнең урынлы кирип китүе. Бер туйда, значит, киленне ЗАГСтан койталар, мендәргә төшерәбез. Ресторан янына килдек, уңайсызланды яшьләр. Вөҗданы җитмәде, ничек инде йомшак мендәргә басырга аяк киеме белән. Менә
кешенең карашы үзгәрде. Әміне қалфақларны хуплый безнең татар кәләшләре бір кайчанда яулыкларга төренмәгән ди тарихчы. Нәкъ Исмәгыйлевләр гаиләсе кебек озын күлмәкләрдән, әмма заманча. Мода үзгәреп тора, шул исәптән туйларга да. Кем белә, бәлки татар яшьләре чыннан да шундый форматларга тартыла башлар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Безнең бүгенге тапшыру тәмам. Бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.